Татарстанлылар табиғатны саклау законнарын бузган өчен 52 миллион сум штраф төле. Бу санны министрлар кабинетында узган брифингта республиканың экология министрлыгы вәкиле китерде. Калдыклар белән эш итү өлкәсендә тәртип бузулар күп теркәлгән. Кышкы чорда тиешсез урыннарга кор ташлау очраклары да күзәтелә. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Суык, әммә кояшлы, мөгъҗизалы көн. Урман буе бик матур, Казан суда ерак түгел. Шушы кышкы әкиятне читтән кар китереп ташлау нәтиҗәсендә хасил булган кар көртләре генә ямьсезли. Гектарга якын мәйдандагы кар чүплегенә экология министрлыгыннан берничә тапкыр килеп, берничә тәртип бузучыны да тотканнар. Хәзер монда кар ташудан туктаганнар. Тик анализ нәтиҗәләре хәвеф тудыра. 4нче класслы кар көртләре. Экологлар әлеге җир участогы өчен җаваплы итеп Казанның Совет районы башкарма комитетын билгеләде. Аларга биредә тәртип салырга кушылды. Бу беренче генә очрак түгел. 2021 елда гына да 4000гә якын тиешсез урында чүплекләр теркәлгән. Составлено 4078 протоколов об административ хукук бузулар турында 4078 беркетмәселде. Гомумән алганда 52 миллион 365 мең сумлык штраф салынды. Судларга барлыгы 32 миллион 145 мең сумлык дәгъва гаризалары җибәрелде. Ачыкланган барлык закон бузучылар да аларны бетерүне даими контрольдә тоту өчен махсус картага кертелә. Экологлар берничә дистә ел элек барлыкка килгән проблемалар өстендә дә эшли. Әйтик, Казан янында чүпчәр полигоннарын, чистарту корылмаларын реконструкциялиләр. Гомумән алганда, соңгы 2 елда республикада 10 миллиард сумга якын табигать саклау чаралары гамәлгә ашырылган. Не открою ни для кого нового, если скажу, что в центре внимания... Мин тагын бер кат сезнең игътибарыгызны министрлык эшчәнлегендәге төп максатларга юнәлтәсем килә. Табигатьне саклау эшчәнлеге һәр вакыт игътибар үзәгендә булды. Кеше һәм аның иминлеге бар булачак дип әйтсәм, бернинди яңалык ачмыймдыр. Безнең очракта экологик иминлек турында сүз бара. Быелдан башлап Татарстан Россия территориясын суларның тискәре йогынтысыннан саклау турындагы яңа федераль проектта катнаша. 2024 елга кадәр тагын 64 чара планлаштырылган. Финанслауның гомуми күләме 13 миллиард сумнан артып китә. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.